Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. КАМАЗлардан алып, хәрби техникага кадәр чалда эшләнгән техникалардан күргәзмә оештырдылар. Укытучыларның хезмәт хакы түбән булуы, кадрлар кытлыгы, 5 номерлы шәһәр хастаханәсенең яңа бинасы төзелеше, демография, Ярчалыда республика рәисе катнашында шәһәр советы сессиясе узды. КАМАЗлардан алып, хәрби техникага кадәр чалыга эш визиты белән республика рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. Ул шәһәр советының йомгаклау утырышында катнашты. Сессияга кадәр Мастеровой рус драма театры янында чалда эшләгән техникалардан күргәзмә оештырдылар. Чарада хезмәттәшебез дә катнашты. Сегодня будем делать новую такую кашу. Мы недавно ее придумали. Гречневая каша с пшеном, с тушенкой высшего класса. Кунакларны кыр кухнясы җитәкчесе Рөстәм Гатин һәм аның командасы каршы алды. Волонтер Лисичан станциялыга бер атна элек кайткан. Анда ул тыныч халыкны кайнар аш белән тәэмин итә. Волонтерлар командасын азык-төлек белән даими рәвештә битараф булмаган чалалар, предприятие җитәкчеләре, шәһәр хакимияте тәэмин итеп тора. Рөстәм Гатин командасы белән бүгенге көндә 4 миллионга якын порция әзерләнгән. Конечно, ситуация там очень сложная, обстрелы продолжаются. При нас обстрелы продолжаются. Сбиты были достаточно большое количество беспилотников. Относительно недалеко от нас это все и упало, и тушили пожары. Мы это все видим. Но мы вместе с нашим городом, вместе с республикой, вместе с мэром города Набережные Челны, вместе с командой, конечно, готовы продолжать работать, кормить. Лисичанцы очень рады, благодарны. Благодарны полевой кухне, благодарны Татарстану, благодарны городу. И периодически получаем обратную связь от них. Күргәзмәдә шулай ук броньләштерелгән автомобильләр, махсус техника, легендар КАМАЗлар һәм хәтта кар һәм сазлыкларда йөрүче техника да тәкъдим ителде. В этом году наша компания представила новый автомобиль. До этого представляли гусеничные вездеходы. В этом году выставили колесный вездеход серии К8. То есть это 4 моста, 8 колес. Данный автомобиль предназначен для передвижения по районам Крайнего Севера, в большей части. Машина вездеход, плавающая, полноприводная. Шәһәрнең бер предприятиесе техник звенодагы сакланылган санитар автомобиле медицина транспортерын тәкъдим итте. Это машина для эвакуации раненых. В принципе, ее можно использовать как командно-штабную машину. Таких машин уже выпущено несколько сотен. То есть она уже активно участвует в военной операции. Машина себя очень хорошо зарекомендовала. Военные довольны. Татарстанның горурлыгы бар булар, барысы да Ярчалыда эшләнгән. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Укытучыларның хезмәт хакы түбән булу, кадрлар кытлыгы, 5 номерлы шәһәр хастаханәсенең яңа бинасы төзелеше, демография. Бу һәм башка темалар буенча бүген республика рәисе катнашында шәһәр советы сессиясында фикер алыштылар. Барысында алдагы минутларда сөйләрбез. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев үз чыгышын махсус хәрби операция темасынан башлады. Узган ел чалдан 1000 тоннадан артык авырлыктагы шефлык ярдәме җибәрелгән. Патронаж астында 2000-нән артык хәрби хезмәткәрләр гаиләсе кала. Наша главная задача – окружить заботой и вниманием всех участников специальной военной операции и их семьи, обеспечить им уверенность и спокойствие за своих близких. Еще важнее – забота о семьях наших погибших воинов. Хисап сессиясы барышында Наил Мәгъдиев Рөстәм Миңнехановтан 5 номерлы шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын төзүдә ярдәм сорады. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе баш табибы республика рәисенә кардиодиспансер проектын тәкъдим итте. Мы ведем активную работу с Министерством здравоохранения по проектированию объекта с учетом всех современных требований. Важно, что новая Камская многопрофильная больница будет оказывать плановую экстренную высокотехнологичную помощь не только городу Набережные Челны, но и всего Закамскому региону. Обратите внимание, здесь проживает и обслуживается этой больнице 1 300 000 человек. Уважаемый Рустам Нургалеевич, обращаясь к вам с просьбой поддержать этот проект, важный для жителей нашего полумиллионного города и всего Закамского региона. Такую больницу нарисовали, что это
И в то же время вы сказали, что нужен центр для проведения высокотехнологичных операций. Мы от этой, как я сказал, не уходим, но по 5-й больнице, вместо 5-й больницы почти там 5 больниц по площади, значит, их задание такое написано. Надо посмотреть. 84-нче лицей-интернатның химия оқытушысы Рүстәм Миңнехановка хезмәт хакының түбән булуы турында зарланды. Республика рәисе Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы башлыгына вазгыятны ачыкларга кушты. По образованию вы, конечно, молодцы, у вас и много что сделано. Есть вопрос по кадрам, надо привлекать, наверное, и по грантам, оплате. Вот министр Хадиуллин здесь, наша прекрасная педагог, высказала, что интересует молодежь, мы должны прислушаться. Шулай ук игътибар фокусында миграция мәсьәләсе иң мөһиме, эшкә мигрантларны җәлеп итеп, эш бирүче чит ил кешеләренең рус телен белү турындагы закон таләпләрен үтәргә, вакытында түләүне тәэмин итәргә кирәкле шартлар тудырырга тиеш. Мы должны очень серьезно отнестись к их пребыванию. Они, во-первых, должны знать язык, получать достойную зарплату, создать для них бытовые условия. Ну и самое главное, должна быть ответственность за соблюдение ими правопорядка. С этим нам надо жить. Мы понимаем, что без трудовых ресурсов мы не можем. Но и в то же время на самотек этот вопрос нельзя отпускать. Йомаклау сессиясында чыгыш ясап Рүстәм Миңнеханов шәһәр һәм автогигант җитәкчелегенә алдагы түгәрәк даталарга тиешле дәрәҗәдә әзерләнергә кушты. Исегезгә төшерәбез, 2026 елда шәһәр 1-нче КАМАЗ автомобилен чыгаруга 55 ел тулуны һәм шәһәрнең 400 еллыгын билгеләп үтәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Караңгылыктан чыгарга, жолда машина тәрәзәләрен караңгылату буенча зур рейд узды. Мондый профилактик чараларның төп максаты күрү мөмкинлеге аз булу аркасында килеп чыгучы аварияләрне кисәтү. Рейд шәһәрнең хәрәкәт күп була торган урыннарының берсендә узды. Анда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Рейд шәһәрнең хәрәкәт күп була торган урыннарының берсе Йорчолы проспектында узды. Тәрәзәләре караңгылантылган автомобильләрне ачыклау өчен автоинспекторлар тулы операция үткәрде. Алар кагыйдә бозучыларны тоту өчен машина номерларын һәм маркаларын бер-берсенә рация аша хәбәр итте. Шуңа күрә дә караңгы тәрәзә белән йөргә яратучыларны ачыклау бик катлаулы булмады. Почему вот сейчас с тонировкой вообще знаете, что вот нельзя так ездить? Вы очень многословны. С клубами не общаюсь. Бу рейдка яисә иргә түләргә туры киләчәк чиратагы штрафка реакциясе булдымы, бусы аңлашылмады. Тагын бер кагыйда бозучы үзен узак көттермәде. Знаете, что сетками запрещено управлять транспортным средством? Знаете, почему управляете? Машина йөртүче аңлатканча, ул кагыйдәләрне белгән, шулай да тәрәзә караңгылатылганы булгач, йөргә уңайлырак ди ул. Комфортно так ездить. Конечно. Обзору не мешает? Нет. Вы всегда так ездите? Да. Вы сейчас заплатите штраф и будете все равно так ездить? Конечно. Кайбер машина йөртүчеләр исә караңгылыктан чыккач аңлатма бирүдән баш тарттылар. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, почему так ездите? Нет, спасибо, не хочу. Профилактик чара барышында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләрен төшерү төркеме белән бергә күрүләрен шат булмаучылар да табылды. Что ты снимаешь? Я сейчас тебе камеру сломаю, понял? Кагыйда бозуны ачыклау өчен дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре махсус җайланма белән караңгылату дәрәҗәсен үлчи. Алгы һәм кырый як тәрәзәләрнең яктылык үткәрү сәләте 70%-тан ким булмаска тиеш. Автомобильчеләргә куелган бу таләп юл хәрәкәтендә катнашучыларның куркынычсызлыгына юнәлдерелгән. В ходе рейда особое внимание уделяется соблюдению водителями требований по светопропускаемости передних стекол. Водители, чьи автомобили не проходили требования по светопропускаемости передних стекол, были составлены административный материал. Берничә сәгать эчендә инспекторлар 24 кагыйда бозучыны ачыклады. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район.
Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 17 по 22 февраля. ТЦ «Грин». Остановка «Глобус». Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701. Если транспорт необходим.